Шундай һорау биргәндәр. Әгәр кеше намаз кылган вакытында авызында ниндейдер ризыктың кисәген, я һагыз, я берәй шәкәр мәсәлән калдыра икән, буның хөкеме ниндей? Буның туралы Ибн Кудама кеүек зур галимдар да язган үзенең Әл-Мугни китабында. Галимдар был нәмәне ике төргә айыра. Мәсәлән, шәкәр ул авызның эсендә эрей һәм кеше ана шул хутын йота. Бындай нәмә намазны боза тиҙәр. Әгәр эрей торган нәмә булмаһа, был иң азында кардәштәр мәкрух. Яхшы түгел, савапты югалта. Сөнки кеше Алла Тәала алдында торганда ул билдәле әзәптәргә ойырга тиеш. Шуга авызында һагыз булһа ла, ул һагыздың теге һавын йотмаһа ла, мәсәлән, был барыбер иң азында мәкрух. Бәлки намазы бөтенләй бозылалыр. Әгәр ана шул, мәсәлән, шәкәр һавын йотып торһа. Был бәләкәй генә һорау булып күренһә лә, был мөһим. Сөнки без намазларны һакларга тиешбез.